Туристларның яңа ел каникулларын үткәрү өчен сайлаған шәһәрләр исемлегендә Booking.com серверы үткәргән сораштыру буенча Казан, Мәскәү белән Санкт-Петербургтан кала 3-нче урында тора. Мәркәзебез дөнья татарларының башкаласы дигән сүзләрне аклыймы? Казанда татар тарихы җитәрлек дәрәҗәдә күрсәтеләме? Эфирдә таяуның нуктасы тапшыруы. Исәнмесез. Хәйрле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәле рәвештә җиткерә аласыз. Кызылга басып, килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне ак битарафлык нейтралитет билгесе. Менә Ләби абый, сезнеңчә, бүгенге Казанның милли йөзе нинди? Менә калса, әле ул Казанның бу милли йөзе тулысынча ачылмаган. Хәтта мин аны 50-50 дип әйтсәм дә, ул бик дөрес булмый торгандыр. Чөнки безнең бит инде күп кенә хилафлыклар эшләдек. Бу мистәләрдәге борынгы йортларны җимереп ташладык әйме. Ә бит чит илгә чыккан кешеләр, гәрчә үзебез дә чыксак, без крепостьлар, яисә замоклар карап йөрибез әйме, иске йортларны карарга тырышабыз әйме. Ә алар да килә икән, кеше бит инде күрергә тиеш Татарстанга килә икән. Ул әлбәттә безнең Татарстан татар дигән сүз белән башланган. Аның бренд буларак булырга тиеш. Нинди җирләре бар? Ул бит беренче чиратта каяның борынгы нигезе кайда дип сораячак. Шул урыннарны күрсәтегез диячәк. Мондай бүгенге көндәге салынган бу шырпы каплары, зур шырпы каплары, бәлкек шырпы капларын аларны кызыксындырмый. Шуңа күрә миңа калса, менә шул әйберләр булу кирәк. Хәйкәлләр, хәйкәлләр дөнья күләм. Туры килә торган, стандартка туры килә торган хәйкәлләр, безнең хәйкәлләр соңгы вакытта авыру хәйкәлләр китте, гарип хәйкәлләр китте. Ә булырга тиеш сакланып карый торган хәйкәлләр, мәхәббәт хәйкәлләр. Без йөрибез бит, бездә дөнья күрәбез хәзер. Кемнәрдер килешмәсе хәйкәлләр юк. Мөмкин, Ләви абый, чөнки белән авыру дисә, кемнәрдер өчен мәсәлән ул шарга да мөмкин шулай бит, бәлки мондый да, мондый да кирәктер. Кемгәдер шарга мөмкин, ансы мин ансын әйтмим. Ләкин беренче чиратта Татарстанга килгән дине җәлеп итү өчен туристларны. Татарлыкны күрсәтә торган. Татарлыкны күрсәтергәлек әйбер булырга тиеш. Брендлар. Килешәсезме, менә татарлыкны күрсәтә торган безнең нинди элементлар бар? Нәрсәләр җитеп итми? Дөресен әйткәндә юктыр. Иллеге иллеге түгелдер, күп әзрәктер дә әле процентка аша карасак, чөнки әйдәгез үзәк урам безнең нинди? Бамын урамы. Нинди кем исемен йөртә? Миннән күп туристлар сорыйлар. Кем ул Бамын сезнең өчен? Әйтәм инде бездә туган, Ирләр гимназиясында укыган, ветеринар институтта укыган. Шуннан соң ярар киттек. Килеп керүгә үзләре генә йөри торган туристлар, экскурсоводтан башка. Анда безне нәрсә каршы ала? Сәгат. Анда гарәпчә язылган иде. Әлбәттә, алар әйтергә мөмкиннәр гарәп, шарык иле дип, инде шуңа күрәдер дип. Ә нигә соң безнең татарчалык юганда? Татар йортлары юк, татар һәйкәлләре. Булсын ул татар исемен йөрткән урам. Анда Олуг Мөхәммәткә һәйкәл булсын. Һәм менә безнең татарчылыгыбыз үзәк урамда күренеп торсын. Бамын урамында гел рус сикер. Ул шулай килеп чыккан да, татарга карата тарих ул Казанда әзрәк. Чөнки 19-18 гасырларда монда рус халкы күбрәк яшәгән. Ә менә Казан ханлыгы чыры хәйкәлләре алар юк диярлек дәрәҗәдә. Һәм безгә заманча гына аларны ясап эшләп була гына. Ул яктан әлбәттә эш бик күп алып барылмый. Безнең яңа архитектураларыбыз, яңа хәйкәлләребез алар татар тарихына бик аз карый. Һәм менә хәйкәлләр турында сүз алып барганда, бәлки шундый матур мәхәббәт шундый хәйкәлләр дә бар юктыр. Әмма заманча да ниндидер татар тарихы белән бәйле, татар мәдәнияте белән бәйле заманча хәйкәлләр юк дәрәҗәдә. Чөнки хәзер менә Аурупа ул бара шундый вакытлы хәйкәлләр куя, бер елга куялар. Бездә әле Казанда андый тәҗрибәгә хәтта килмәгәннәр дә әле. Бер елга куялар, бер хәйкәлне шул урынга аннар икенче елны башка кешегә куялар. Андый форматлар бездә гомумән мобильный форматлар юк диярлек дәрәҗәдә. Мин сезнең белән килешеп бетмим, бер яктан килешсәм, икенче яктан нигәдер без иске яңа бистәләр биналары, мәчетләре, мәдрәсәләре, анда яшәгән зыялылар турында экскурсияларда да сөйлибез, аны күрсәтәбез дә. Тарих дигәндә урта гасырлар биналары, һәйкәлләре бездә юк дип сыгына түгел, 18-19, 20-нче гасыр башына караган, 19-20 гасырларда яшәгән бөек шәхесләр белән бәйле биналар турында без күрсәтәбез дә, сөйлибез дә. Ул биналарда музейлар урнашкан, музейларга күп кешеләр килә, әлеге шәхесләр белән таныша, әлеге музейлар аркылы милли сәнгать, милли мәдәният белән, гореф-гадәтләр белән таныша ала. Алар эшләп килә, алар гөрләп килә, анда бүген көннәрдә балалар тула. Инде
урта ғасырға келгенде, біздің Қазан кермені біз бар, олда ЮНЕСКО-ға ниндейдер башқа халық кермені түгілі, татар кермені болып, тіркелген аның диварлары, аның манаралары, урта ғасыр манаралары жерінде тізілген, анда басып тұра тұрған Сүйінбике манарасы біздің татар мифы, татар архитектурасына бейлі, хәм 21-ші ғасырда тізілішіне қарамыша Құл Шәриф мәшеті де ол татар архитектурасы деп аталарлық. Бүгін Құл Шәрифте көргәзмен шіліп келі Айвар Саттаровның ол татар архитекторы деп атала. 12-ден артық мәшет тізіген хамалар да татар мәшетлері деп санала. Россияның түрлі түбәкләріне түзілген болса да. Дәрежесі бойынша шы артырсан, 50-ге 50 түгіл, 70-ке 30-та түгілдер ол әлі. Әманда кермәніне, Сүйінбикені саны башласан, тарихи яқтан шынлап дегенде, ол татарға мифологик яқтан ғына қарай тұрған нәрселер. Ашынлықта енді ол Рус ғаскарлары Қазанға келіп орнашқаш түзілген биналар болып кетті. Ершанеп. Сіз мұғафу едігіз, мұне сіз Мұхтарым Рушвания ханым, әйттігіз, мұне бізді бір нәрсе де үйік татар тарихы бойынша хайкәлләр де үйік ұртлар да сақланмағанлар деп әйтәсін де. Ну, Том Сойер фес мұне бұйыл ұзды. Көп мұй ұртларыны яңадан ясадылар. Алеся Александровна Балтусова жетекшісі енді қорап, матур ұртларыны яңадан реставрация Кушаев ерті, Сәбиттіфлар ерті. Матур ма? Матур ма? Әсіз әттәсі бір нәрсе үйоқ деп. Шолай деп, әтілге ярамы деп. Олар бекәс. Әгер шалқтыра башқасан, әттәсім келе. Мені мұхтарамда Илнур, музейде үшлетірген күшінде, мұхтарам Фәния ханымда мұнда үшлетірген коллега біз. Нәрсе менім әтәсім келе, қазіргі келген туристлар оларға интерактив керек. Олар гіл музейларда ғана ері алмайлар. Әмін нәрсе қыздық оларға мәселен. Біз шынды жеріне әйті аласыз ма? Әйті аламын. Мені іскі татар бістәсі, онда нәрсе ұздырға керек. Көбірек квестларыны, приключениларыны, балалар білен. Онда келген балаларыны кім қошаларға тиш? Шүрәлі, Батыр, Сүйінбике, Қазанбай. Мені қазір Қазанбай жіберген квест бар. Ол тегі бітін кафаларға кіріп, онда мастер-класстарының ұздыралар, үш-пішмақларының пішірелер. Онан сұң енді кіріп кафеға, онда никах традицияның көрсетелер, мүшік онда көрсетелер. Бір қызыны олалар қонақлардан, экскурсантлардан, ер-егіт ол артист бола. Енді көрсетелер, мені ұтыралар, екі шахид боларға тиішілер. Онда тарих турда шылай біз сейлейбіз. И мені мұнда нәрсе деп әтерге мен тиіш. Бар сатушылар, а бар алушылар. И мені бізге связки керек. Біз бүгін ұшыраштық тарихы мәхид, тарихы мәдени территориясын үстері муниципал бюджет учреждениесі Марат Александрович білен сілештік. Олайты, айдар, мені бізге шындай креатив идеялар керек. Сіз нәрсе мені... Шыннан да, бәлкі біз бар, барыста юқ, юқ деп күнә тұрып тұл, әкілі бәйтір әйдегіз, мұны шылай бізді үйшілер юқтыр, бәлкі шылай бәлкі. Префектур шешегі атуы біздің күңілімізге май болып ятай. Анда бал кафесі бар, анда сумирный лавқылар бар. Мен әйтесім келі креатив тіпкіне түгіл. Шулық, мәселен, шулық музейға келгеш, мені анда шүрәлі, олар біт мені әлі айырат әйткенше, олар біт енді мифология түгіл, әкияти геройлары. Әкияти. Әміне оның шын тарихы білен, мәселен, музейларда біт танышалар кішілер. Шулай татарша шей ясау шаралары, оның татарша шей шөсірләрі турында. Бізді әтті шек-шек музейі бар. Қоян келіп шыққан әлігі дейм. Ұнтырда сілешіріміз видеозманы қарабызық. Музейіні ерлі қотынлы Дмитрий Хамраушаны Полосинар үштірді. Олар хияларын Коломны, Шербәті Хам Прагадағы шоколад музейларында ілхомланып қойтқаш тұрмыш қошырдылар. Музей Татарстанның төп символларынан болған шек-шекке бауышланған. Интерактив формада милли татаризығының тарихы қоқында сөйлейбіз. Барлық қонақларыны самауыр артында шей ішерге шақырабыз. Қазанда татар халқының ғұрып ғадетін, тарихын шағылдырушы интерактив музейлар көбірек болсын еді деген тілекте қолабыз.
Келешмей мүмкін түгіл хам. Шына да мне Прагаға барып, қарап қайтқанар да өзлер үшілегенер. Неге юк бір яқтан қарағандар шылай? Бір яғы бар. Мне ескі бистәді біз Қазан бет ескі бистәді гіне ешемеген. Татарлар Қазанның көп кіне жерлігінде ешеген. Әткенімше, бік көп бистәлер, татар бистәлері Қазанда болған. Хам мне туристик яқтан бары тек ескі бистә гіне яқтартыла, шынки башқалары харабы рәушінде гіне. Анда ерсен бетін динал бүтін кіші де бар алашылай. Хам тағын екінші яғы. Міне, іскі бісті де көп кіне музейлар, хам нидір майданшықлар болса да, анда татар тілі іштірмей дейерлік. Кафыға кірсен, анда бір кімді сена татар тілінде дәшмәс. Исәмісіз дейуге здравствуйте деп жауап берелер. Анарсын музейларымызда анда татар тілі экскурсиялар юг дәрежеде. Анын үшін шундай комфорт шартлар тудырға керек, аны стимуллаштырға керек. Мәселен, татар мәктепләрі балалары, районнардан келген балаларыны бары тек татар тілінде ғана экскурсия ұздырға керек. Ол уақытта ғана ихтияж туашақ. Недір грантлар, программалар боларға тиеш. Татар тілі экскурсиялар, хан татар тарихы білен бәйлі экскурсиялар үшін шундай оңай шартлар тудырға керек. Рус мәдениеті ол яқтан яшырақ үскен. Нендей дәрежеде мұның тұрында біз рекламадан сын сөйлесербіз? Татарстан Яңа ғасыр каналында тояуның ұқтасы тапшыру. Біз дәуам етебіз. Рекламаға кетір алдындан біз енді сөйлеше башладық. Міне проблемаларыны көтердік. Емі татар тілінде сөйлешушілер юқ деп. Татар экскурсияларын тілеуші кішілер көп мүсін? Сіз беталар білен? Бек көп түгіл, әмі міне білесіз? Міне Башкирдан келген татарлар сұрайлар. Бізге татар тілінде керек. Уфадан келген татарлар міне бізге татар тілінде ғана экскурсиялар ғана сұрайлар. Қазанда тұратырған кішілер сұрамайлар. Татарлар конгресінден мұйша келген туристлар ғана түгіл ғымымен анда келелер Қазанға көрге. Хәм үшілікілі командировкаларына. Экскурсовод қына түгіл турист келе үш күнге. Қойда келең бірінші темір юлға, аэропортқа шындау аны үш тілді қоршыласындар. Татарша, русша, инглишша. Кетті ол таксида. Келіп жетті ол ателге. Ателде кімдер қоршыла? Оларыны бүтінісінде минимал шынды 100 фразы білсәлер, хәр бір мені шушыр сферады. Тәләп құйырға шылай, әгер де білмейкен үшілемейді. Университеттен ғалимнер келіп шынды методичкалар үшілесіннер. Хәр бір бізге таратсыннар. Хәтті мені шүрәлілер гіне түгіл татар бестесінде, татар кейімінден кейінген кішілер, олар қошалалар. Хәм олар барысы да татар шәсілесіне қошалсыннар. Шыны талап кетірге керек. Тағы бір сөз әйтсем, ярай ма? Методичкалар ғана жетмей, сөйлештіруге керек. Экскурсовотлар үшін сөйлем тренингалары ұздыруға керек. Аккредитация уақытында айырым дәрістер боларға, тіл дәрістері боларға тиіш. Әмі ол дәрістер алып бармай бір яқтан, екінші яқтан біз еламаған балаға үшек қалдырды. Мұны талап еттерге керек. Мұны Раушаня апа еткен қат, ол бекті орынлы, аны ішсәлер еді. Бір кешінан да бүгін бізнің мұны қорап отыру үші жетекшілер, шүші ұтынышын ешітірлер, шынке бұл бізнің милеті бізнің езі, бұл татарлардың башқаласы, әм көплер береге татарлардың башқаласын көрге келе, татарстанның башқаласын көрге. Мұнда татарша сөйлешмелер кәншінан да бұл бетмәзек қал. Шуға көре, білесім нәрсе әйтәсім келейді. Сіз дұрыс айттыңыз, татар, инглис, хәм, рус тілінде экскурсовотлар болуға тиіш. Шуға көре, біз нешілерге тиіш, мен қазір кінде вице-председатель гильдии экскурсоводов Қазан шәһәрінің, и әйтәсім келе, біздің профессия біздің көтеріге керек, авторитетін көтеріге керек. Оның үшін экскурсоводларға көбірек төлерге керек. И мен мені вице-председатель болғаш, мені бүтін турфирмаларға айтырға біз тиіш. Мені үшінші категория экскурсоводларға бір бәйе біз төлерге тиіш. Екінші категорияның әшіліген экскурсоводларға көбірек төлерге, бірінші категория экскурсоводларға тағын да көбірек төлерге. Металлистарға да көбірек төлерге керек. Экскурсоводларға тілеген кішілер үшін, мәселен, татар экскурсиясын алды, я болмаса рус, бәйелері айырыла ма?
Ничего сум тра. Инглиз хам татар тилинде барганнар ишин кубрет тулен, албетте. Кубрет тулен, эйе. Мене уже стимул бар. Инде стимул, мене шунанды. Албетте, инглиз тили билен чалыштыр булмай татар тилин. Элегрек мене вакытта ауылдан килген балаларга кубрек биз татар тилинде үткерейдик. Хазир мене ауылдан килген балаларда рус тилинде бит тыңлыйлар. Хам шунысы бик аянычлы. 50 кишилик автобуслар рук бит леби бабай. 50 кишилик автобуста бик шырук. Мәгарик министрлыгы тарафыннан методик рекомендация буларак рануларга жиберге керек. Районнан келген балалар татар тилинде гана экскурсияларын тыңласынар. Алар тилдерин билет. Ауылдан келген кишилер леби бабай кызыгып Булайрак барып жиберер демейме. Ауылдан келгендерге де, чет элден келгендерге, башка Ресейдин башка түбөктөрүнөн келгендерге де көрсөтүр үчүн ниндейдир бир үзек булурга тийиш деп ойлойм мен кадыр эми. Үзек көрөсү келе менин Казанда. Чүнки биздин бар Булгар бар, Ярар, Иски Казан бар, Орша жагында, Оршада бар биздин Элиф ва музей бар эми бик көрсөтүп булам мактана турган, кеңейтип жибере керек, тагын да үстүрө керек. Эй, жыраклар, башка жерлерде бар тагын биздин ушундай кызыкты урундарыбыз, Бакырманши аулдары бар эдик мисалы үчүн. Лекин мына шулардын бирлеш тұрған бір зор бір Қазанның өзегінде бір шұрындай ұрын керек. Шушы ұрында болады. Мына біздің архивларда бар материалдар, музейлерде шықмаған материалдар бик көп әйбер ете. Милли өзек белән бірләшергә керек. Милли өзек ул бәләкәй урынында. Мин бәләкәй дип. Тағы да зуррақ булар. Безнең бай мирас бар. Шушы мирасны мына бір жерге көп бәдер дәрәҗәгә шунда булгарларны да күрсәтеп, макетлары белән. Казан панорамасы бар. Казан панорамасы бар. Иске татар бистәсендә музейлары да бар. Бүтәнсенә бірләштереп тұрсы. Шуннан соң әйтәсем килә, бик көп экскурсоводлар хәзер теләсә кайсы өлкәдән килүчеләр бар иде дитендә мә тарихи дөреслеккә килмәгән бик күп ялгышлыкларны җибәрәләр. Чөнки менә мәсәлән, бер көн Разил Смагилович белән сөйләшкән иде инде, ул да шулай аянышлап, аянышым ди, ишетәм ди. Мәсәлән, Явыз Иван килгәннән соң гына бездә цивилизация килде безгә дип, ничек инде алай булсын, инде Болгарга барык, андагы цивилизация. Ул бит бездән инде 10-нчы гасырдан ук килгән бездә цивилизация бар, шуны күрсәтергә кирәк. Һәм инде дөреслекне хәбәр. Хәтта шундый дәрәҗәдә ялгышлыклар, шулай ялгышлыклар бик күп, әлбәттә. Ханлыгы тарихын, Алтын Урда тарихын чалдырушы хайкәлләр безнең Казаныбызда юк. Тарихи урыннар юк. Менә Кирмәнне генә киләләр дә һәм шунда сөйлиләр генә. Һәм аның беркем дә тикшереп тә бетермей нәрсә ул сөйләгәне. Ул әллә нәрсә дә сөйләргә мөмкин. Менә Айрат, сез бит үзегез дә уздырасыз. Менә Казанлылар белмәгән Казанны хәтта, татарлар белмәгән Казанны экскурсоводлар да йөрибез хәтта. Минем фикерем буенча, туристлар өчен генә эшләргә кирәкми, Казанлылар үзләре өчен Казанны. Бу икенче юнәлеш. Чөнки без дә җитәрлек белмибез. Менә нәрсәләрне үзең өчен ачтың син. Ну, без әлбәттә татар бистәләрен күрсәтәбез. Без менә фотоларны күрәбез хәзер. Бу плетан бистәсе безнең инде Аның буенча ердә киске бистә, яңа бистә буенча, бишбалта буенча ердә бу бөтенесе дә татарлар торган җирлекләр һәм без аларны белеп бетермибез, аларны әйтәм, халәтләре дә харабалар харабалар менә шундый. Әмма алар арасында да йөргәндә кешегә кызык һәм без иске фотографияларын күрсәтеп, кеше монда яшәүче кешеләрнең тарихларын ян кешенең монда яшәүче кешенең тарихларын ишетәбез. Алар үзләре сөйлиләр. Менә монда кешеләр җитәрлек күренә. Бу бушлаймы сезнең ул үзегез? Бу бушлай, чөнки бу теге күбрәк просветительский юнәлештә эшли торган экскурсия бистә 2.0 дигән. Ул Рушан апа, менә шушы энтузиаст ул бер бар, ике бар, өч бар, ну, биш бар, яры ун бар. Аннары Бу бит инде зур эш. Без бергәләп, мин димәк, менә шул ук алар да, музейлар да, бөтене без менә безнең язучыларыбыз, шагыйрьләребез, бөтен үзәкләр менә шулай әйтсәк инде бөтене без тырышып, экскурсия бюролары бөтенесе бергәләп тотынсак, мөмкин булар дип уйлыйм. Әлегә баягы Лейбова әйткән шушы үзәккә әйтә. Татар йорт дип менә исемендә уйлыйм, менә татар йорт кебек менә шундый бер әйбер булган. Ул татарны Шуннан күренеп торга тиеш татар икәнлеге. Татар нәрсә? Һәм шунда без әйткән бөтен әйбер булга тиеш. Киемнәрдә, татар киемнәрендә, бөтен менә шушы йорт эшендә. Ләбибов, бәлки гумен меценатларыбыз бардыр безнең. Бәлки ни өчен моны дәүләттән генә көтеп ятырга түгел, бәлки аны шул меценатлар башкарырга тиештер мин. Бу бит шундый зур эш, үзеңнән соң шундый зур эш калдыру. Бәлки анда теләүчеләр булар. Монда аерым әйтәм, аерым шундый комфорт шартлар тудырга кирәк. Грантлар булырга тиеш, нәкъ татар тарихыннан караган. Аны айрым бер язырга программалар утырып язырга кирәк, издәргә материалларны кирәк. Әмма ихтияҗ
ихтияж болса да, анын үчүн айрым акчалар төлөймөйлөр. Ихтияж бар, мунун биз айтып турабыз. Эгер да үчүнчү урунда Мәскәү, Петербургтан соң үчүнчү урунда экен, келүүчүлөр бар. Турист келген нерсе ул карай? Ул кирмени карай, Бауманы карай, университетни, мисалан, хам иске бистени карай. Ну, айрым анын сени коюп издеп топсун бит. Мунун әле дә барып карар иде. Бәлки музей ниндидер тарихи урындар гана түгел, бәлки кызыклы шараларга, мәдәни шараларга, концерт, театрларга, башка шараларга килер иде, әдәби очрашуларга. Ләкин аның бит мәгълүматын каяндыр алырга кирәк. Без хәзер сөйләшәбез төрле программалар турында, авыр ниндидер эшләр турында, аларын да әкренләп эшли башларга кирәк. Ләкин безнең әле яңа гына телеграм каналы барлыкка килде, әйдә дигән, мин белгәнемчә аны яшь журналистлар алып бара, һәм Казанда нинди татар мәдәни чаралары уза, шуның турында мәгълүматны алар биреп баралар анонсларына. Һәм без Казанда торучылар аның турында белә алабыз. Шундый форматта сайт булса иде. Инглиз теле, рус теле, татар теле, татар тормышы бара торган. Чөнки алар монда килеш белә торган татар йорты бар, аңа кадәр белешергә әле бу татар йорты без әйтәбез, яра шитилдән килгәннәр өчен дип. Без бит менә әйтәбез, безнең яшьләрдән русча сөйләшә торган яшьләребез күп, башка республикалардагы русча сөйләшә торган яшьләребез күп. Аларның үз аңларын уятырга кирәк дип. Менә үз аңларын уята торган җир менә шушы була ул үзебезнеке. Безнең үзебезнең менә шушы татарлар уяту беренче. Аннан җәлеп әйтәбез бердән шуны, әле татарларыбызны. Үзәк, ул менә шул үзәк генә килә торган булмыйдыр инде ул билгеле. Анда менә шушы үзәк, бөтен менә шушы. Башка җиргә юнәлтә торган, бөтен тора торган эшкән человек. Әдәс, тагын бер видеосына карыйк әле, аннары дәвам итербез. Минем аша чит илдән һәм Рәсәйдән килгән кунаклар күп уза. Алар Казанны татар шәһәре һәм мөселманнар күп яшәгән шәһәр дип белеп киләләр инде. Экскурсиядә йөргәндә татар язуларын күрмибез, татар сөйләмен ишетмибез, нилектән дигән сораулар бирәләр. Мин язулардан башлар идем. Мәсәлән, аптека сүзе күп очрый, еш очрый, әмма дарухана дип язылганы бик сирәк. Киемемә килгәндә исә мин яулыктан 20 елдан артык йөрим. Һәм туристларымны каршы алырга барганда нишерәк кабул итәрләр микән дигән уйлар белән барам. Әмма күпчелек очракта, бөтен очракта диярлек аларның кабул итүләре уңай була. Чөнки исламга, татар мәдәниятенә бүген кызыксыну бик югары. Мине мондый киемнән күргәч инде бөтен сорауларын читенсенмичә биреп, уңай җавап, тулы җавап алып, яхшы кай белән кайтып китәләр. Килешәсезме, ни дәрәҗәдә кызыксыналар һәм халал индустрия бездә ни дәрәҗәдә үсеш алган? Мене килген кунаклар, алар әйтәләр, кая менә кереп, без чәк-чәкләрне, пишмакларны ашый алабыз. Әз Казанда бик аз. Казылык таба алмыйбыз. Ресторанларны да файда без. Ике эш урын гына бар. Бер-ике. Файда тәмин итеп ташыйсыбыз килә безнең диләр. Ресторан. Җитми. Тәгә Мәскәүләрдән килгәннәрнең тәмле җирдә ашыйсылары килә, әйме, охшабы? Аһа. Еш дүрт җир. Һәм шунда киләбез дә, соңыннан икенче көндә күрешәбез. Өч көнгә киләбезгә туристлар әйтәләр. Ә менә менюдагы 40% ризык булмас. Европа, Европа. Пицца да, роллар гына да. Түбәнрәк дәрәҗәдә барыбер дә кабул итүдә. Без менә чатта бик күп язылышып, сөйләшеп, инде сорыйбыз нәрсә менә бу бүгенге передачага килгәндә нәрсә дип әйтергә. Әйттеләр, әйтегез, безнең Америкада тора торган бер татар егетебез бар. Ул татар кызын эзли. Кая, кайдан сорарга дип сөйләр. Менә аны да ясарга кирәк. Теге свахлар, ханымлар буларга да тиеш. Менә чит телдә тора торган татарларны безнең татар кызлары белән таныштырырга кирәк. Мәшһәрләрдә дә ниндидер бу шундый менә клуб знакомств буларга тиеш. Шулай дип. Сез инде бигрәк күп әйберләр тели башладыгыз. Монда әле безнең барырлар базы уештырылман. Уештырыл турында, мәгълүмат турында без бер чылабыз. Шулай бит. Тагын ишеттерәсе килгән әйберем бар. Менә мин карап йөрим. Истанбул паркы бар безнең, әйме? Анда Садри Максудыга безнең бер мәхәббәт һәйкәл куелды, әйме? Ләкин менә ул бер ялгыз утыра кебек шикелле тоела миңа калса, менә шуның әйләнә тирәсе ничектер төрки дөнья белән, төрекләр дөньясы белән, татар төрек дуслыгы дигән нисбәттән булырга тиеш. Андагы тирәендәге, әгәр дә сез магазиннарны, кибетләрне карасагыз, һәм ниндидер фирменны ниләрне карасагыз, алар бер-берсенә бер дә якын килмәгән. Менә шулай булырга тиеш. Кызганыч архитекторларыбыз яңа менә проектлар төзегәндә милли үзенчәлекләрне ничектер күздә тотмый, һәм менә паркларыбызны да ясаган анда
анда милли үзіншәлік кіні, анда 1% кіні. Хам алар аңлап та бітірмейлер бәлкі. Міне, мәселен, біздің күптен түлгіне мархум болған Нияз Абайхалитов, аның айырым милли архитектура концепциясы, нешік қазанны түркі мәдениеті яғыннан, хам татар мәдениеті яғыннан. Келесі мүмкін түгіл әлбетті. Фәния ханым, қазанны біздің татарларының башқаласы боларақ, танытуда нәрсе таяну нұқтасы болырға тиешсізінше? Мен әткенімше, мен енді әйтіп кеткен едім, мұнда таяну нұқтасы деп бір нәрсенің әйтіп болмайдыр білгілі. Міне біз көмәкіліп, бітіні біз біргеліп татынсақ. Шынки міне біздің музейда да бетінде бек көп шаралар өткерілелер. Міне шолық шет жерлерді ешеген біздің қардашылары, біздің тұрмышын көрсәтуші. Олар білен бәйлі міне көптен төгілген біздің София Валиева деген Австралияда ешеуші біздің қардашылары біз келіп, оларының міне әнилері, әтилері тарапынан сақланған міне бұрынғы татар халқын көрсәтуші әйбірлеріні оларының милли киімдерін бізде көргәзме ұйыштырдық. Һәм шулай ук бұл София ханымның өзінің рәсімдерін де шулай ук бізде көрсәттік. Чөнки менә шушы бәйләүші бір жіп деп әйтик менде біз чит илдәге татарларны біздің менә өзебезнең. Менә ни өчен кызык? Олар менә рус тілін бүтінләй белмейләр. Олар татарша гына менә сөйләшәләр. Татарша аңлыйлар, татарша сөйләшәләр. Ә без менә безнең шушында Татарстанда яшәүче безнең кешеләр музейга килгәченнән шулай ук бездә бит татар экскурсиялары шулай ук бар. Бездә инглиз телендә дигән татар телендә дә экскурсиялар алып баручы безнең экскурсоводларыбыз әзер. Алар кимнинене сорасалар, шундый алып баралар. Чыннан да бүгенге сөйләшү бездән соң безне ишетерләр һәм кем белә бәлки чыннан да шулык меценатлар безнең киң күңелле безнең татар татар байларыбыз деп әйтегенде шундай кешеләребез аңлап алыр һәм татар йортын бәлки шушы идеяны хуплап алып ул дәвамлы булыр һәм юкка гына булмас шушы сөйләшүбез деп ойлап шундай теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.